11 сентябрь көнне Яңа Тереш авылында яшәүче гаиләбезнең якты кояшы, тормыш елларында пар канатым булып гомер юлдашымны, дөньядагы барлык назны үз күңеленә сыйдырган газизәниебезне, Сурия Шабан кызы Фатхуллинаны гомер бәйрәме 70 яшьлек юбилее белән котлыйбыз. Яраткан тормыш иптәшем, сөекле әнкәебез, кадерле әбекәебез. Моннан 70 ел элек шушы көнне Шабан Ахатович һәм Саҗида Атаулловна Мусиннар гаиләсендә дөньяга тугансың. Син дөньяга килеп, беренче аваз салгач, сандугачлар сайрап җибәргән. Парсыз кышлар парланган, болытлар таралган һәм күк йөзе зәп-зәңгәр төскә кергән. Шулай, дөньяга туган һәр изге кеше табигатьне яшәртә, матурландыра, тулыландыра. Син әнкәебез иң изгеләрнең, иң бөекләрнең, иң сөйкемлеләрнең берсе булып үскәнсең. Җиткән кыз булгач иң сабыр, иң батыр, ихтирамлы булган бер егетне, безнең әтиебезне үзеңә яр иткәнсең. Һәм менә шундый матур пардан без дөньяга килгәнбез. Шушы көнне дөньяга килгәнең өчен, үскәнең өчен, аннан соң безнең сөекле әтиебезне үзеңә яр иткәнең өчен рәхмәт сиңа. Инде без үсеп, үзебез әти, үзебез әни булгач та, үз тормышыбызны кыргач та, туган өебез һаман үзенә тарта. Чөнки анда сез бар. Без бу өйгә тормышның авыр мәшәкатьләреннән беразга гына булса да арыныр өчен, ял итәр өчен, вакытлыча гына булса да бала чагыбызга кире әйләнеп кайтыр өчен, һәм сезнең ярату тулы карашыгызны күрер өчен җыелабыз. Матур итеп куанып каршы аласыз, борчылып атасыз. Тагын китәләр дип буйыкмагыз. Кайларда гына йөрсәк тә, кайларда гына булсак та, безнең күңелләр һәр вакыт сезнең яныгызда. Нинди генә эшкә алынсак та, без аны үзебезне генә түгел, сезне дә ким хур итмәслек итеп башкарып чыгарга тырышабыз. Чөнки моңа безне үзегез өйрәттегез. Кеше арасында ким хур итмичә, яратып сөеп үстердегез. Гомерең авыр эштә үткән, тормыш юлында шатлыкларда, борчуларда җитәрлек булган. Син аларны уфтанмыйча, авырлыкларга бирешмичә үтә белдең, кадерлебез. Нинди генә кыенлыклар килсә дә безгә сиздермәдегез. Безгә дөньяның рәхәтен, тормышның михнәтен, намусның паклыгын аңларга, әти-әни, туганнар кадерен белергә өйрәттең. Тормышыбызның маягы, безгә яшәгеш чыганагы син. Без моның өчен әнкәй сезгә бурычлы. Бу изгелекне, яхшы гамәлләребез, игътибар һәм ярдәмебез белән сезгә кире кайтарырга бурычлыбыз. Әнкәебез, күз нурыбыз, бүген сиңа 70 яшь тулды. Әмма син безнең өчен һаман япь-яшь. Безнең өчен син дөньядагы иң гүзәл һәм иң изге, иң кадерле зат. Бала чагыбызда без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. Авыр сүзләр әйткән, яки үзебез дә белмичә рәнҗеткән өчен гафу ит. Кояш гомере телибез сиңа. Ходай Тәгалә саулыктан аермасын. Безне назлап үстергән кулларың бер кайчан да сызламасын. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын. Кайгы хәзрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә сандугачлар кебек сайрашып яшәгез. Безнең туган йортыбызның яме битсез. Ата-ана булмаса, әллә нинди сарайларның да яме калмый. Алардан үтәли җилләр исә башлый. Ата-ана өчен бала инде үзе әни-әти булса да бары бер бала. Синең безгә күрсәткән игелекләреңне уйлап та, санап та бетерерлек түгел. Барысы өчен дә рәхмәт сиңа, әнкәй. Кадерле, газиз, сөйкемле, сөекле әнкәй, әбекәебез. Без сине барлык бала оныкларың бергә җыелып, бүгенге бәйрәмең көнең белән котлыйбыз. Озак яшә, иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчан да ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Балаларыңның, оныкларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр, игелекле эшләр генә башкарсыннар. Без сине, әнкәй, әбекәй, яратабыз, яратачакбыз һәм яратырбыз да. Күз тимәсен, матур, шибәр, акыллы һәм бик түзем. Буйсының да бик килешле, йылмаеп тора йөзең. Карлыгач канаты кебек сызылып киткән кашларың, өебезгә ям бирәсең, тәмле синең ашларың. Кулың ята бөтен эшкә, эшлисең белеп кенә, булганына шөкер итеп, йөрисең көлеп кенә. Синнән башка нишләр идек, ярый әле тугансың, бик кадерле әни булып безгә насыйп булгансың. Туган көнең котлы булсын, теләкләрнең иң зуры. Аллаһ сине саклап йөртсен, син өебезнең нуры. Иң изге теләкләр белән
тормыш иптәшең Шәүкәт Абдрәшитович, кызың Гөлия, улың Рамил, киленең Әлфия, оныкларың Эльвира, Алина, Диляра, Тимур, апа-сеңелләрең, абыең, барча туганнарың, дусларың, күршеләрең, Новоспасск, Яңа Терешка, Самара, Зурнагаткино, Ульяновск, Санкт-Петербург, Сызрань, Жигулевск, Казаннан килгән матур теләкләрне күркәм җыр дәвам итә. Бергәләп тыңлый бәлә. Sen sağ yere değilsin, uyumda da köngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Şol şeşlerini min dilim senin her vakit yılmayıp yaşayan yine. Doğan günün bileneni kaderlen berden beren, dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzam matur şeşek beyleme. Men yaradan seni eli, kutlu bulsun